кайнатма. Мен бит брекет киеп йөрим, беләсең. Һәм брекет системаны мин Восход урамында тикшертерәм. Менә бүген булган иманда һәм басып тордым да бу анда мәктәп тора инде. Һәм әйтәм, монда Тәбриз Яруллин укыган дип хәтерлим дип басып тордым. Ибраһимов исемендәге мәктәп. Син бит инде минем күрше булып чыгасың. Мин Шамил Усманов урамында укыдым, 2нче гимназиядә. Син Аида да анда укыды. Аида да анда укыды. Синең нинди хатирәләрең калды менә мәктәп турында, мәктәп еллары турында? Без башладык шта. Әйе. Чынлап. Әйе. Без яздырабыз шта легиле. Чынлап. Так, тукта. Oysa әйтеп утырма. Соң инде соң. Юк, 17нче гимназия минем яхшы хатирәләр калдырды. Мин менә бер ни бар. Начарышым бар. Мин анда бик сирәк килә. Һәм ул гимназиягә нигез салучыларның берсе минем әни. Ул анда завуч булып эшләде һәм күп еллар математика укытты. Син завуч буласыңмы? Мин завуч малай. Привилегиялар. Юк, укытучы балалары гына белән ничек аларга авыр укырга. Шулык мәктәптә булган. Әйе, таләпләр бик югары. Мин үземнең травмалар турында түгел, бер кызык факт турында сөйләсем килә. Без шул гимназиядә яшәдек тә әле. Менә Казанда бик сирәк кеше мәктәп бинасында яшәгән. Мин шундый ике гаиләне беләм дип әйтергә була. Безнең янда инглиз теле укытучысы яши иде. Һәм безгә квартира кирәк булгач, менә 2 бүлмәле фатир анда бирделәр. Хәзер анда китапханә ачтылар. Хәзер китапханә булган җир 17нче гимназияның. Без шунда яшәдек. 2 бүлмәле булган иманда. Шулай син. 2 бүлмә бар иде. Ванна бар име шунда? Туалеты да бар име? Ванна, туалетлар бар иде. Ванна юк иде бугай. Хәтерләмәм. Йөрдегез кайдыр, име? Әйе, шулайрак булды бугай. Хәтерләмисеңме? Менә бик авыр исемдә тотам. Без күп күчеп йөрдек. Менә минем яшүсмер чак шунда узды. Демәк, минем уйный торган урын ул шул гимназияның ишек алды иде. Һәм минем беренче эштә шул гимназиядә булды. Мин беренче булып менә дворник булып урнаштым. Әни әйтте менә, әни белән әти инде әйттеләр менә, өйдә синдә ниндидер карарларны, решенияларны сөйләшә аласың, әгәр дә менә өйгә акчап кайтсаң. Һәм барып урнаштык. Нигә шунда көн сайын чыгайдым, укырга барганчы тиз генә чүпләрне җыеп чыгасың, шуннан соң анда шактый зур гына территория, сибереп чыгасың, шуннан соң кар крисен инде. Менә шундый 14-15-16 яшь булган дринтиң, ничә яшь булды? Миңа 14 яшь иде. 14 яшьтән эшли башладым мин. Менә шундый хатирәләр. Булай безнең сыйныфта бик шундый дус иде Зөлфира Кәхирне, безнең класс җитәкчесе. Но менә аз генә сиңа сөйлим дәймә, ни? Кайтасы киләме шунда? Бар кайтасы килә. Юк, менә теге ничек әйтә, чувство вины. Чувство вины. Йөрмәгәнгә инде, килмәгәнгә. Ну, минем эш белән бәйле инде. Мин бер кашан да туктамыйм, теге эшләргә ялларны да эшлим, шуны белән бәйле инде. Булай элек бит әле эш шундый иҗтимагый публичный эш белән бәйле иде. Син анда мәктәптә, мәктәп инде улмы? Мәктәп 17нче гимназия. Гимназия, син гимназия димме? Татар телендә идеме дәресләрегез? Әйе, бөтен фәннәрдә татар телендә. Инглиз теле инглизчә иде. Ансы да татарча булса, сәер булыр. Нишләп? Әнчесен. Нишләп? Миндә шуннан да әйтәм кешеләргә, әйтәм, без күзәнәк сүзләрен беләбез, теге бөтен әйбер, искә төшкән теге инфузория башмакчык дигән сүзләр. У минем прикол иде, инфузория башмакчык. Мин геләйт әйдем, беләсезме ничек була? Инфузория, туфельки инфузория. Шулай. Мин үземне бер дә ким санамый идем. Безнең сыйныфта бик күп медалистлар иде. Бөтенесе үз теләгән юнәлеше буенча укырга керделәр. Университетта бит инде укыганда син бит татарча укуны дәвам итмисең. Ләкин менә мин мәсәлән математика ничек яхшы белдем, һәм мин аны от иде татарча өйрәнә идем. Анда да мин беренче партада утыра идем, инде высший математиканы өйрәнгәндә. Иң яхшы минем килеп чыга иде, мин аны ярата идем, һәм теге мәктәптә алган белемнәр булыша иде. Инглиз теле мәсәлән. Инглиз теле татарча түгел бит. Ләкин ул да йөрде. Юк, базасы яхшы булган мәктәптә. Бик яхшы.
Мен ойлаймын әлі де шулай. Біздің шыннан да міне Біріншіден қара Лейла, біздің бит қазір шундай проблема бар, балалар бик көп оқи. Мың бала оқи. Біздің гимназияда 300 бала оқиды. Сыйныфлар зур түгел, бүтінісі бір-бірсін біле. Оқытушыларда нешіктір білесің, мәтігі конвейерға кібік қорамайлар еді. Міне, андай гимназиялар керек деп мен әлі де санайым. Кішкене гимназиялар, алар хешексіз керек, анда балаға иқтибар көп бола. Ансызда дұрыс. Сізге нешік олдылар анда мектепке, бізде нешік болды? Отбор енді балаларға экзамен беріп көрдік. Сойлап. Лекен бары біздің районнан болған балаларын да олалар ие. Сіздің алай болған ем, қатырысың? Бізде алай түгілі ие. Районнан да болғандыр. Ойырылып тұрадыр, біздің ойырылып тұрадыр. Ейте алмайым. Біздің тығалар классқа кімдіңдір. Сен шулай сүйешесің, как будто мен кешегіне гимназия тамамлағанна, мен битейінде 16 яш еді менға. Ересің сен класстарға, класспен? 21 ел ұзған. Класспен ұшырашуларға ересің? Соңғы ұшырашуының дейдір не болған еді, юбилей болған еді, сонда барған ем, жоқ бұлай ермейм. Яратмайсың? Ярату түгіл мені үлгірмейм. Чатта отырасың? Чатта бар мен әйе, шығарабат маған болса. Но міне менің қатын айды мен аны білән сұқланам, ол елда ери. Аларының класслары шундай шынки? Шаймы? Аларының класслары шәбей. Біз міне сыйныфтан соң көрішіп аралашайдық. Нендейдір міне университетті әр кішейінде, жоғары оқу йортында оқығанда, көрішіп аралашып тұрайдық. Бір мәліні шулда жоғалды. Но міне мен ұзақ еллар бір партада отырдым Искәндәр Хабибуллин деген кіші білән. Ол ялқында ішләгәш, біз гіл көрішіп тұрайдық. Қазір де мен аны көрем, ол спектакльдарға келе, балаларын алып китапханаға келе. Мен аны көріп тұрам. Міне біз аны білән нешік бір партада отырдық. Қазір де міне нешік әйтірге, Мен ермейм. Мен іш болдым бұғай. 23 жылда 3 тапқыр бардым. Класспен шашырға бірінші еліні бардым мен. Мен бүттін класстан бір өзімгіне заочный формаға оқырға кірдім. Бүтін кіші ері очныда, мен гіне неудачница болып. Мен өзім сездім де ношар етіп, хиссеттім де. Зоқ елар бұл ермедім де. Анастағын бір лектім де, eyттім достарға, классташтарға. Рамиль келмеші, Шафигулин деген Рамиль біздің баранда класста. Мен ермей ешекмін. Ол келмей бір қошанында. Ишундай оқшы болды ол. Мен Рамиль болмаса, келмейм. И бір мәліне менға жіберер фото, бүтін класс отыра, и Рамиль отыранды. Азығыз адресіне, мен сөз бердім, мен келіп кетем. Келді не ме? Келдім. Сөзімде тұрам мен, шындай. Мен компенсация болды менем. Мен группадашқа үйлендім бейді. Старыстыға біздің. Кім әлі ол? Айды. Сейдеш деп ертім менен. Мен Айды білен бірге оқыдық бетінде, ол менен бір классқа кішірек. Аны қатыр жоқшы, менің шертім мектепте, мен сенің қатырнайым көп әйбірні, түні түшіп қолған. Хам ол менің фотографиялар жібере қора, біз бірге волейбол ойнадық, бір командада болдық. Мен аны қатырлеймін, ләкин ойнағанны бүтінлей қатырлеймін. Олардың классларын мен яратадырым, çünkü олардың шынады класслар шындай дус иді. Бізден түсін класслар, алар борыстан шептір шындай менің анда оқисым келгені менің, алар білен оқысы келгені. Алар шындай дус болғанға көре. Шулайдыр. Мәктәп ол яқшы яғы да болды енді анын. Менің үшірақта мені сәхнеге шығардылар. Мені мәктәп шулай өзгертті бекнақ. Хәм мен өзім гіне ойнап отыратырған интроверт бала едім. Хәм әнейінің де шындай тіләгі болды. Нешіктір мені сәхнеге үстіріп алып шықтылар. Хәм мен сәхнеде миллиард тапқыр шығыш ясадым. Хәм миллиард тапқыр дұлқынландым бекнақ. Сен дұлқынлағанда, қойса жерің дұлқынлана, ішең ауыртамын, нендей сен қоя, сенің тәніңде ол дұлқынлану. Сен сезесің? Қазір қатырлаймын да енді. Ояқта да болған еді түрлесе. Біз енді анда консерваторияларда енді алып барайдық, шығыш ясайдық. Бүтін, енді қой уақыт режиссерлар айтайды. Лилия, мәрхум сөздерін дұға болсын, ол еш кетті міне, менің партнершы деп айтеген шығышлар бойынша. Аварияға ләгіп. Хәм айтайды, міне тәбрис білән Лилиядан башқа yok мұны бала бұл Татарстанда деп. Шул қадар көп йөрттілер. Хәм менім ол міне 10 ел шығыш ясағаннан соңына ол дұлқынлану кетті. Міне көп кішіге бит керек мәселенінде. 1 ел актив рәуіште сәхнеге шығып тұрсан, кімнің дұранда 3-4-ден кете. Шындай өз-өзіңе шану арта. Менім ол бір қашанда кетмәді, гіл менің білән ешәді. Міне қойсыдыр моментта тігі рубильникні түшірген кібік сөндірділді ол. Міне менің бәлки бірәр шындай травма болғандыр. Мәктәптә тіләмейдім, ләкин... Ертелері, шығаралары. Әйе.
Һәм ул мине нык үзгәртте. Хәзер инде уйлыйм менә файдага булган дип. Чөнки менә мин нәрсә эшләсәм дә, бөтенесе шундый публичный кеше белән эшләү белән бәйле. Ул бик файдага. Чыгыш ясый белү, сөйли белү. Кайнатма. Дуслар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Без монда сәләтле егет кызларны чакырабыз. Бу проектны без Болгар радиосы һәм Ями Music лейблы белән бергә эшлибез. Бездә кунакта бүген Тәбрис Яруллин, ул китапханәче. Нигә көләсең? Ну, здравствуйте инде. Син китапханәчеләрдән көлеп. Гафу итәргә кирәк. Гафу итегез, китапханәчеләр. Мин сезне яратам, хөрмәт итәм. Әйе, шулай. Ничек сиңа анда эшләргә? Әйбәт, нигә мине чакырга булдыгыз? Сәләтле кешеләрне белән чакырасыз бит. Сәләтле һәм билгеле. Әйе, шул ук сорау. Мин билгелеме инде? Шул ук сорау. Тәбрис Яруллин бик күп кеше белә дип беләм. Юк, мин шаяртам. Дөресен әйткәндә минем теге 10 ел буе сәхнәдә чыкмаган кеше, конечно, сәләтле. Әйе, мин гел теге сәләтле дусларыма әйтәм. Менә мин әйтәм, сез шул кадәр ялкау, мин әйтәм. Минем хотя бы бер сәләт булса, инструментта уйный белмим, шигырь яза белмим, җырлый белмим, бии белмим. Мин әйтәм, хоть бер сәләт булган булса, мин һәр почмакта атам. Исәнмесез? Мин инструментта уйный беләм. Дип бөтен җирдә чыгыш ясап йөрер идем, әйтә. Сез еллар буе, әйтәм, альбом чыгармыйсыз, җыр язмыйча ятасыз, нидер депрессияларга. Шулай итеп алардан әз генә теге аларны үртим инде, төрттүрәм. Мин дә шулай уйлыйм үземә. Мәзәкне җырлай белгән булсам, әйтәм, мин сәхнәдән төшмәсем. Җырлар инде, мин әйтәм, йолдыз. Син дә талантсыз дип. Мин бөтенләй сәләтсез, кытышкыч. Бер нәрсә белмим. Без яшәгәнә беләм. Ансы да әле. Икеле. Яхшы. Безнең темамыз нинди? Теманы сөйләдек бит без синең белән. Башта мин сиңа бер теманы әйткәнем, син аны юк дидең, булдыра алмыйм дидең. Әйтеп тормыйм. Нинди тема икән? Нишләп әйтмисез? Цензура. Сорасыннар. Комментарийда. Сорасалар, язам. Яхшы. Комментарийларга байт. Сәяхәт турында сөйләшеп аласы киләдер синең белән. Син беренче тапкыр кашан сәяхәткә бардың? Сәяхәт сүзен ничек аңлыйсың? Бөтен яктан бу теманы әйдә күтәреп чыгыйк әле. Әйдәле. Мин әзерләнмәдем. Әзерләнергә ярамый монда. Мин сәяхәт итүче кеше түгел, ләкин кызыклы моментлар дөньяны шактый күрдем. Командировкадан чыгып кайтып килмәгән кеше сәяхәтләрдә булмады дип әйтәсең. Командировкада син тутасыз бит. Сәяхәт бит инде ул. Шул. Әйе. Булды, күп булды тормышымда. Карале. Әйдә, башлыйбыз. Беренче сорау ярар. Беренче сәяхәтең нинди булды? Беренче сәяхәт хәтерләмим дә инде. Хәтерләмим, алар бик күп булды. Истә калган Айса. Иң истә калган сәяхәт. Иң истә калганы. Бөтенесе шундый кызык. Беләсезме, инде бер чит илгә чыгу бит инде. Беренче чит илгә чыгу истә кала. Әйе. Нигәдер менә. Беренче ират кебек. Авылга әтнәгә кайту түгел, мәсәлән. Нигәдер. Әйе. Хәтта хәзер дә менә кадерле. Хәзер дә кайтасы килә. Минем беренче сәяхәтләр гелдә районнарда иде. Мин конгресска эшкә кердем дә, шунда иттеләр, менә син районнар белән эшли торган бүлеккә чакырабыз. Һәм мин республикадагы бөтен районнарны гизеп чыктым. Ул шундый ялыктырды, 2-шәр, 3-шәр тапкыр булдык. Ләкин анда да менә бик истә калды. Менә ул район үзәкләре, мин чынлап Татарстанны үзем өчен ачтым. Һәм менә бик яратам Татарстанны. Шулда зур роль уйнады. Чынлап та хәзер дә менә Татарстан буенча барганда мин бик тиз ниндидер кызык әйберләр табам анда. Балык бистәсе. Мин беләм, анда Нурулла абый ясаган музей бар, аны бер кайда язмыйлар, әйтмиләр. Менә шунда барып килеп була, анда тагын нәрсәдер. Сиңа гайд язарга кирәк. Нинди булса да шундый, безме чек-лист. Кая барырга, кая кирергә һәм сатырга шуны 500 сумга. Син минем хатынын ипиен ашама. Нәрсә эшләргә кирәген. Ул яхшырак белә. Миңа нәрсә эшләргә кирәк. Һәм без менә нәкъ әле ул вакытта өйләнешмәгән идек. Финляндия татарлары янына кунакка бардык. Һәм бик дуслаштык. Автобуста бардык без анда. Аны менә Алсу Исмагиловалар оештырган иде. Бик күңелле булды. 2 сутка бардык автобуста. Ул вакытта әле без шундый үткентеле мин инде. Үзем ишмәйдем. Анда Рима тагын берәү бар иде. Но иң үткентеле мин идем инде. Күлеп,
инструментларда уйнап, анда жырлап барып кайттык. Һәм безне каршы алды Әмир, минем дус. Ул шунда туган кеше. Аңырчы ул монда Казанда танышкан идек, урамда без аның белән. Ул күргән дә минем күзлек кигән егет икәнне. Ул вакытта күзлекләрне сирәк кияләр иде егетләр. Һәм ул да күзлекле. Аларда инде ул тренд бар, теге киеп йөриләр иде. Хәзер бит инде ул теге Дзыңшы киеп йөри. гадәти күренеш. Шунда килеп без аны белән танышып киттек. Резко менә була бит, очратасың кешене теге, яшен суккан кебек. Менә бу синең кеше дигән кебек. Ул да бөдрә чәчле иде. Һәм без аны белән нык якынайдык. Һәм ул безне алып китте шунда үзенең әти-әниләре янына, Вахит абый һәм Тинә апа янына. Аның тагын 2 энекәше бар. Ул вакытта әле алар кичкенә иде. Алар Ярвинпа дигән кичкенә генә шәһәрчектә торалар иде. Финляндча Ярвинпа. Әйе. Әйе, анда 2А. Һәм шунда аларның йорты, менә Тинә апа ничек беләсезме, шундый әле дә исемдә. Шундый матур күлмәктә чыга, ризык куя өстәлгә, сервировкалары. Һәм без анда ашаган идек верандада. Һәм шундый кояш керә, нурлар, шундый сөйләшү, ачык кешеләр. Һәм без анда Әмир белән хәтерлим, ашаганнан соң чыгып ишек алдына чыктык. Анда инде ширәм, шундый ямь-яшел ширәм, яхшы гына шундый нителгән, Яшьлерәк диген. шабылган, киселгән, нәрсә белән. Гатының кеше күбен. Әйе, димәк кискәннәр. Һәм шунда утырдык та, күккә карап, китап алып шунда кулга, һәм шунда якында теге куян сикереп китә. Кыргый. Шунда миңа бик шаккатырган иде, шул кадәр матур җир. Ул сәерсенми. Амирга бу куян йөрү ул гадәти. Мин аның эмоциясын хәтерләмим, чөнки мин үзем шокта идем. Куян. Әйе, беренче тапкыр чит илгә чыгу, һәм миңа шунда Хельсинки ул бит кичкенә генә шәһәр. Ул менә якын тирәдәге яшәүче кешеләрне үз иченә алса, шул миллионга бәлки җитәдер. Менә аны ул төгәсен түгел, аны тикшергә кирәк. Һәм ул яктан алга да киткән, чиста да, матур да, ничектер менә үткәненә дә яхшы итеп карыйлар. Мин шунда бик фин халкына һәм гомумән анда яшәгән татарлар минем дустыма, менә ул гаиләгә бик гашык булган идем. Һәм айды да инде. Шул Бу безнең беренче чит илгә чыгу уйлап кара. Бу бик кызык булды. Әйе, шунда менә әле дә оныта алмыйм, шунда урам буйлап барасың, кахва исе, ул вакытта бездә вообще беркем дә кахва эчми иде. Һәм 1-5 елдан соң ул безгә килеп җитте, менә ул трендлар, ниләр. Менә ул моменттан бирле менә без Вахит абыйларның гаиләсе белән, Әмирнең үзе белән генә түгел, менә аның әти-әнисе белән дә дуслашып киттек. Шундый алар монда кунакка килгәндә аралашып, нитеп, дидер, бергә аларның авыллары буенча Нижгарда, Нижгарга сергачлар буенча йөрүгә дә чыгып киткән идек әле бергәләп. Шул кадәр мин аларны якын иткәнсең инде. Якын иттем, әйе. Алар да ничектер менә мине якын итте, мин аңлый алмадым. Безне инде. Менә безнең гаиләне. Хәзер дә мин аларның менә гаиләсенең уңышларына шатланып торам. Мәсәлән, төпчек малайлары Илдар. Ул зәркән эшли. Ул шунда ук мин хәтерлим, Аидага бүләк иткән иде. Җыеп ниндидер мәрҗәннәр җыеп, шундый кулга кия торганымы инде, муенсакмы, хәтерләмим инде. Шунда бүләк иткән иде. Мин аптыраган идем. Әмир әйтә, менә аның шундый ние бар. Хобби була инде, или эшеме? Ул вакытта хобби иде, хәзер инде профессия. Хәзер карый Миланда анда яңа коллекция чыгаранда һәм исемнәр бирә татарча. Җил анда шундый. Мин хәзер ялгышырга мөмкин исемнәрен. Менә коллекциясын, каталогын караган идем, шундый зәвыклы зәркән ясый һәм шул индустриядә үсеп китте менә. Ул кичкенә менә шундый малай иде. Шундый Аидага бүләк итеп җибәрде истәлеккә. Шул вакытта инде белгән име, кая барасы килгәнен. Менә үсә алган, үз юнәлешендә, аңа ошаган юнәлештә. Менә ул сәяхәт минем истә калды. Минем беренче шулай ук татарларга барган идем мин чит илгә, ләкин Төркиягә, Иске шәһәргә. 14 яшемдә. Менә мин Төркиядә бер тапкыр да гомеремдә булган юк. Чын. Гли оптрикше. Чыннан инде Стамбулда да. Гадәттә әйтәләр, менә син миннән сорадан кая укыдың? Әйтәләр, син инде
икенче гимназияда укыгансыңдыр. Мен әйтәм, юк. Анда да аптырыйлар. Лицей кешесенә ашагансың син. Мен әйтәм, мин юк лицейда. Син сәләттәндер. Мин әйтәм, сәләттә бер тапкырда булган. Лагерьда. Шундый менә бу рәттә шул ук Төркиядә булмадым дип әйтсәң, аптырыйлар бик. Ну барып кайтырга кирәк инде. Дип уйлыйм мин. Кирәк дигәнне әйтмә. Син миллионынча кеше кем миңа моны әйтә? Юк менә бармы? Ну, шулай булып чыга да бит, бармыйсың да бармыйсың. Хәзер миңа күбрәк сәяхәтләр ошый менә спальныйдан залга, залдан кухняга шундый. Юк, менә чыннан да. Менә хәзер син ялттың ди, бер ярты ел. Спальныйдан кухняга йөрдең ди. Минем гайрәтем шикте менә. Гайрәтем шикте командировкаларга йөри. Аны миңа озак вакыт айды да менә ничек сөйләшеп китек айды турында, ул да монда утыра куядыр. Әйе, воображаемый друг була бит. Воображаемый хатын. Безнең әңгәмәдәш булыр инде ул. Ул да миңа әйтә иде, "Ну, син шундый кызык урыннарда булып кайтасың" дип. Ә мин кайтам эштән чыгып анда. Юл аз әле ул вакытта бит газелькага утырасың, чыгып китәсең. Барасың анда Перемнең авылына Бардага. Төнлә күрсәткечләр юк, каядыр, шуннан соң спортзалда йоклыйсың, чөнки, ну, авыл юбилее. Анда нинди гостиницалар ниләр? Ул хәзердә теге аптырый, без сәяхәткә чыкканда мен әйтәм, "Давай, менә башкасына әрәм итмәбез акчаны, ну, мен әйтәм, гостиница яхшыны алыйк." Ул әйтә, "Нәрсәгә?" Мен әйтәм, "Юк, менә син аңламыйсың мине." Әйе. Мен әйтәм, "Ышан миңа." Гел яхшы гостиница әле дә. Мин бик гайрәтем чиккән иде, һәм менә конгресстан эштән киткәндә мин уйлаган идем, нәкъ менә сәяхәтләр миңа җитмәс дип. Чөнки ул вакытта инде Лондонга барып кайткан идем. Ул шундый бик каты мине гаҗәпләндергән иде. Кара башка илләрне хәтерләмим. Германиягә барып кайткан идем инде. Азиядә менә Урта Азия мине бик каты гаҗәпләндергән иде. Казакстан, Үзбәкстанның күп шәһәрләрендә менә мин анда бик шатланып күптән түгел генә Бухарага барган идем. Кайчандыр мин ул урыннарда йөргән идем, менә ул иске базар, иске өлешләре. Һәм ләкин менә гайрәт чиккән мин самолетка утыра алмыйдым. Менә ул, куркасың әле? Юк, менә мин беләм, шул басымнар, ниләр, алар мине эштән чыгара. Минем сәламәтлеккә дә ул тәэсир иткән иде. Бер мәлне мин ничектер менә Казаннан очасың Перемгә, Перемнән очасың Германияга, Германиядан очып киләсең Казанда, Казанда сине уже газелька белән икенче көнне башка нимәндә минивенма алып китә Сырханга бер көн барасың юлда. Һәм кайсыдыр моментта ул теге турлардан кайталар бит. Кая чыгыш ясаганны аңламыйча йөриләр, музыкантлар шундый хәл була бит. Мин хәтерим, ана Жанна сорарга кирәк ул. Жанна Бадоева сөйләгәне, Орел и Решканы алып барган ведущий. Мин утырам самолеттагы журналына байтып кактарып ди. Ой, Коран ди, матур шәһәр ди, монда барып кайтырга кирәк ди. Жанна, без бит инде анда булдык дип әйттеләр ди. Без шуннан очабыз, ала. Менә шуннан соң мин китергә булдым ди. Чөнки мин инде аңламыйдым, кая мин булдым, кая мин булмадым. Шулай минем дә чуала иде менә шулай. Һәм кай вакыт бер шәһәр бер нәрсә өлгермисең карарга анда барасың, каядыр алып баралар, юлны да күреп өлгермисең. Шунда тәме битте, сәламәтлеккә тәэсир итә башлады. Һәм менә киткәннән соң мин ерак түгел яшим менә китапханәдән. Китапханә, яшәү урыныбыз, Ширеккүл безнең ерак түгел менә паркы. Минем ничектер менә шушы өчпочмак калды инде синең. Өчпочмакка калды. Сәяхәтең. Һәм анда бит әле пандемия булды. Анда вообще бер кая да чыгып булмый иде. Һәм беләсезме, мине шул өчпочмактан тәм табарга өйрәндем. Һәм миңа ул бик ошый иде. Менә күптән түгел генә тагын чыга башладык актив рәвештә командировкаларда, китапханә эше буенча. Дагестанда булдыгыз буйсыз? Юк, Чечняда. Чечняда булсыз. Менә гаҗәп, мин конгресста кая гына булмадым. Аннан айырмалы буларак мин бер булмаган урыннарга бардым менә китапханә линиясе буенча. Чечня, Минск, ну, Грозный инде әлбәттә. Минск, ул Белоруссия, Мурманск, менә Тундра, тоже кызык. Һәм шуны гына сөйләп бетерим, теге дөресен генә әйткәндә, ул сәяхәт аның бер шундай романтикасы бар, теге әйберләрне җыеп китү. Ләкин ничек менә дөнья эчендә дөнья, Рәхим бай әйтер иде, бу фрактал дип, һәм никадәр менә галәм зур, өскә карыйбыз тегендә зур галәм имә, йолдызлар. Шуннан җир шары
жир шары эчендә там кешеләр, күзәнәкләр эчендә тагын галәм анда, галәм эчендә галәм. Анда инде атомнарга төшеп җитәләр галимнәр, аказы атомнарда әле ниндидер айрым галәмнәрдән тора. Менә шулай ук сәяхәт итү дә ул ниндидер кичкенә генә территорияда да үзеңә һәр вакыт ниндидер яңа әйбер таба аласың. Менә Ширек күлнең һәр ширәмен, һәр яфрагын беләм төсле, ләкин һәр вакытта да менә барган сайын ничектер ул миңа кичкенә сәяхәт кебек. Бер сәбиттә чыгасың, бер җәяү йөрисең, балалар белән балаларсыз, төнлә утырасың. Бер яңгырлы көнне, бер кояшлы көнне. Бик ямьле урыннары анда бер көнне пицца ашасың, икенче көнне лимонад эчәсең дигән. Әйе. Һәм шулай ук китапханәдә менә кешеләр әлбәттә анда килгәч тә бик каты гаҗәпләнәләр. Ләкин менә күнегелә бит инде көн сайын әле мин анда теге яллар бик аз. Ну, барыбер берәр көн булмасам сагынам, һәм һәр вакытта да мин анда теге үземчә сәяхәт итәм. Теге озак офиста утырсам, кеше йөри торган уку залларына чыгасың, диде шундый сәяхәт. Менә соңгы 3 елны мин бик аз сәяхәт иттем, һәм ничектер бер дә кимсенмәдем, теге сагынмадым сәяхәтләрне. Шуңа беләсезме, мин киңәш итәр идем. Менә Казан буйлап сәяхәт итәргә. Үз вакытында менә миңа Айрат белән Рәдиф, Айрат Кашапов һәм Рәдиф Кашапов белән Айрат Фәйзрахманов. Әйе. Шулар. Менә алар миңа Казанның күп кызыклы урыннарын ачкан иде. Яңа бистәне ачты менә Айрат. Без анда 3 сәгать. Мин яңа бистәдә. Аның шул экскурсиядә име? Бистә 2.0. Ну. Менә нинди кызык урын. Тышкыч. Ничә без аны белмәгәнсең? Менә белмим. Беләсезме, ул безнең тар фикерләүдән инде. Менә Казанда тагын бөтенсен күргән төсле. Юк, менә белсәм, әйе Казан, мин бит Казанлы, син дә Казанлы. Казанлы, юк, мин Әтнәле. Син, мин Казанлы. Мин Әтнә районында. Мин аптырыйм, әйтәм, Казанга килгән кешеләр Казанны яхшырак белә, күп очракта. Чөнки аларчынан да аларның күзләре икенче төрле күрә. Без ничек өйрәнгән? Мәктәп, университет, эш, шуңа йөрисең. Бетте. Инде ул акыл сатып утырырга җиңел. Менә Казанны белегез дип кенә әйтү. Чынлап та ул монда яшәгән кешеләргә теге бу мәшәкатьләрдән арынып китәсе килә. Менә мин хәзер сәяхәтләрне шулай кулланам. Димәк, бу эш мәшәкатьләре, башка мәшәкатьләрдән арынып теге трубканы алганда, гафу итегез, мин башка регионда, башка төбәктә, мин Казанда түгел дип әйтү, ул менә ничектер теге синнән җавапчылыкны ала. Ләкин менә сәяхәт итү дигәннән Казан чынлап та кызык, ул күп катлы. Күп очракта мин сизәм, мин кешемдер сәяхәткә китә, мин бит контент-мейкер, блогер буларак. Мин сизәм, менә кеше үзенең социаль челтәрләренә бер нәрсә дә куймый Казанда булганда. Китә каядыр, Төркия булсын ул, каядыр Италия булсын, и тотына 20-шәр фотографиялар куярга, постлар куярга. Ну, эмоции бит. Әйе, нигә син Казаныңда аны күрмисең? Казаныңда да нәкъ шундый ук перекресток, нәкъ шундый ук йорт, нәкъ шундый кешеләр. Нәкъ шундый ук түгел инде, аерыла инде. Нәкъ кешен чәптер яклыйсы килә. Кешеләрне, яклыйсы килә кешеләрне. Мин әйтәсем килә, дуслар, әйдәгез күрергә өйрәнегез үз шәһәрегездә дә ниндидер матурлыкны бүлешегез. Күрәләр инде Казан инде ничек. Казанны яраталар, Казанда яшәүчеләр бик. Менә мин күрмеште сауганнар менә шул фотога төшеп йөргәннәр. Кая инде, минем бер аккаунт бар иде. Үзең алып барадың. Әйе, Казан official дип аталайды. Мин шунда Казанның матур фотоларын куеп бара идем. Анда 10,000 язылучы җыелды. Шуннан соң мин менә үземнең ахмаклык инде. Әйтәм, менә минем алып барга вакыт юк, кем алып барга тели, я берәр файдалы проектка бирәм. 10,000 җыелды бит инде. Форум татарга биргәнсең диндеме? Юк, бер кемдер форум татар инде. Булай да аккаунт бар иде бит безнең. И шунда бер малай мөрәҗәгать итте дә, менә исемен дә хәтерләм. Ничек биргәнмендер мин аңа. Почта үзгәрде. Ул да почта, ул почтаны белми хәзер. Мин анда язган идем. Нәрсәдер ул анда маташтырган да, менә хәзер ул ябылмаган, итмәгән, башка кеше дә алып бармый аны. Ләкин менә яңа сер сүз җибәрелә торган имейл үзгәргән, шуңа кирип булмый. Менә ул вакытта бик күп шундый аккаунтлар барлыкка килгән иде, кешеләр үзләре дә салалар иде. Һәм мин анда кешеләргә әйтә идем, менә теләк булса, менә шундый хэштег куегыз, Казан official, яисә отметка. Мин сезне чыгарам үземдә дип.
Әлек бар еді, шындай репост деген небір бар. Бик көп кіші қояйды, мында мен сен білән келішмеймін. Просто сенің тігі бір круг. Мен көргенлерден, мен оралышқан кішілерден. Шул оптырата мен. Мен Аллаға шүкір бик ол яқтан везунчик. Конгресста эшләгәндә минем тәрәзәләр чыгып тора иде опера балет театрына. Аңа игътибар итәргә чакырам. Ул бит татар бизәкләре белән тулган. Ул Гайнетдинов дигән архитектор. Ул шундый инде баш архитектор. Фәйзрахман дигәндер монсында. Үзең белдең моны? Юк, мин моны Саначинның китабында укыдым. Шундый китап киңәш итәм, ул безнең китапханәдә бар. Крышасы бар. Мин теге нативны гына. Теге светофор кызыл яна да бар бит, сэндвич кешеләр шундый реклама белән чыга. Мин дә хәзер шундый кеше. Әйләндереп торасың. Китапханәдә бу китап бар. Килегез, алыгыз. Менә Саначин ул архитектура турында язган. Китап чыгарган, ул чынлап та бик популяр иде. Ул вакытта Гүзәл Фәйзрахманова дигән бер искусствовед. Шуннан алып торган идем, укырга бизәккә баткан. Шул иде. Хәзер мин Милли китапхана бинасына карыйм. Ул Ленин мемориалы булып төзелгән бит инде. Барыбер менә ул Хөррият кышы, Стелла, һәм аны тагын теге астын пыяла белән япкач ничектер ул шундый теге җирдән күтәрелгән сыман. Ул яктан миңа повезло. Мин гел шундый Казанның матур якларын күрәм һәм мин җәяү йөрим. Шунда Аида белән һәр вакытта да без ничектер бәхескә керәбез, ул әйтә. Менә тагын карны җыештырмаганнар. Әйтәм, ничек җыештырмаганнар? Менә мин чыктым, мен әйтәм. Бүтүнесен киресенчә мактадым әле. Менә бит җыештырып куйганнар. Ул әйтә, син инде юллардан йөрисең соң. Әйтә. Президент йөргән юллардан йөрисең дә, әлбәттә, чиста. Большая красная урамы. Әлбәттә, беренче чистартып куялар анда. Әйтә, син әзрәк шәһәргә чык. Теге шулай бәхәсләшәбез. Реклама да юк бит монда үзәктә. Белмисең дә, нинди чаралар узган, кай вакыт теге миңа сөйлиләр, менә шундый чара уза шәһәрдә, бөтен җирдә сөйлиләр. Әйдәм, кем сөйли? Кая сөйли? Бер кая күренми. Менә шуңа күнектем. Менә матур яклары бар чынлап та Яңа Бистә, менә Киров районы. Киров районы ул бердән-бер мин яшәмәгән район Казанда. Бугай. Авиастрой. Авиатөзелештә минем балачак узды. Жилка. Беломорская урамында. Жилка ул айрым район түгел бит. Авиастрой булып, авиатөзелеш. Авиатөзелештә. Янда яшәдем Беломорская урамында. Кичкенә вакытта яхшы беләм ул районны. Шуннан соң Мәскәү районында, гимназиядә. Шуннан кварталда яшәдем, Яңа Савин районы. Шуннан безнең минем әниләр йорт салды, әле дә шунда яшиләр. Ул Идел буе районы микән? Белмим. Совет районы белән бер тирәдә инде. Киселештә. Совет районында укыдым инде, мин тоже саныйм аны теге чиктә булгач. Менә хәзер яшим Бакитов районында, менә шул Киров районы булай кызык. Анда да йөрткән иде. Яшәп буласың киләме анда? Юк. Менә мин сешкәнем бар, туристларны теге үзәктә генә тотмасыннар өчен, хәзер уйлап табалар инде. Киров районында да инде кызыклы әйберләр эшләячәкләр, авиатөзелешкәдән төзәячәкләр, кеше күчеп бирсен өчен инде. Туристлар анда гына, монда гына үзәктә генә кайнамасыннар. Мәчеткәндә дә, монда да булып чыксыннар өчен. Минем дус кызымның ул китапхана ачарга кирәк. Ул районнарда яхшы китапхана. Безнең мәсәлән китапхана ул мин менә туристлар 5 Балтада бит яхшы тоже китапхана. Анда ул кирәк. Безгә бик күп кеше йөри. Һәм дефицит икәнен күрсәтә шундый урыннарның. Менә яхшы шундый общественный ачык урын ачылган җирдә кеше күбәя. Һәм ул чынлап та шундый достопримечательностька әйләнә. Кеше йөри торган, турист йөри торган, кунакны йөртә торган. Әлбәттә, беренче чиратта Казанда яшәүчеләр үзләре алар өчен ясасыннар иде. Яхшы урыннар күбрәк. Турист дип. Турист дип. Штансыз. Менә ул яктан андай урыннар, менә безгә бик күп туристлар килә, чынлап та, чөнки анда шул хәрефләр инсталляциясе дә бар, күргәзмәләр, ниләр, үзләре яхшы ясалган. Менә ул яктан мин хуплыйм. Юк, бар микән менә хәзерге вакытта Казанда яшәүче кешеләрдән кем сезгә кирип чыкмаган китапханәгә? Бар, бик күп. Бар дип уйлыйм. Бар. Безгә бер 600 мең кеше елына килә.
Һәм алар күбесе дип инде бер өлеше, алар бит Мин мәсәлән, Берничә 10 мең тапкыр киләм сезгә. 10 мең тапкыр. Китмичә йөрим. Юк, менә Казанда Демәк, 60 кеше 10 мең тапкыр синең кебек 60 кеше генә йөрийме? Менә шул 600 мең тула. Юк, мен чыннан да Казанда булганда, мен вакытым булганда гел шунда. Очрашуларны шунда Менә уку билеты бер 30 меңләп кеше эшли. Демәк, яңа кеше ел сайын. Алардан кала теге уку билетын алмаучылар да бар инде әлбәттә. Либо гына килеп китүчеләр инде. Моңга киләләр, мәсәлән, кахва эчәргә киләләр, Ильяс Гафаровка керәләр инде студиясенә. Ниме? Анда бит бар. Аларда юк име, демәк, уку билет. Белмим. Менә шулай, сәяхәткә кайтканда, беренче яктан, менә бер яктан үзебезнең төбәкне өйрәнү ягында инде мин. Айрыша, мәсәлән, мин үзем Әтнә районыннан. Әтнә кайчакта ул? Картаны күзаллама китерәм. Монда Күкмара булса, монда Актаныш булса кая? Менә Күкмарадан сул якырак барга кирәк. Нәмдирәк. Менә. Менә шунда ул. Вот. Ильяска ясыйсы була инде рәсем. Туры китереп. Менә Әтнә ул бик матур яклар. Анда Мары урманы башлана, Мары тайгасы дип әйтергә була. Һәм шунда Илләт дигән елга ага. Илләк? Илләт. Илләт. Сен аңлата? Белмим, мин уйлыйм ул Мары исемедер дип. Этимологиясын белмисеңме? Этимологиясын белмим, Мары исемедер ул. Без менә авыл беткәннән соң, аның аскы ягы Мукри дип атала. Мукри бәлки Мокри дигән сүздәндер анда су аккач. Ул татар авылы. Һәм аннан бер 50 адым ясыйсың. Бала адымы булгандыр инде ул. Һәм анда бик куе урман башлана. Һәм аның эчендә менә шундый үтә күренмәле елга. Аны сплавларга йөрүче кешеләр белә. Ә менә киң җәмәгатьчелек бик аз белә Илләткә бик тә ашама, менә безнең ашама кирип буласын. Безнең дә лесхоз авылы бар, менә шул урман эчендә тагын шундый мунча булган җире дә бар анда. Умарталар тора. Хәзер минем әти умарта шул урман эчендә тота. Ул нык матур урыннар. Менә син анда ретрит эзләп барсан да әйбәт. Ниндидер яңа урын ачам дип әле казанлылар аны аз белә. Нәзер әйттем. Нурбек Пасешкәник ретритка барасым килә дип әйтте. Әйдә, эшлибез ретрит шунда. Эшләгез. Сине бөтенләй үгетләп булмый. Әйдә, эшлибез дигән сүз ул. Давай тәбрис эшлә, оештыра әле дигән сүз. Оештырыгыз менә, эзләгез Илләтне. Ничектер менә Эльза Набиуллина безнең дус. Ул ялгышмасам аларны ничектер җыеп та алып барган иде. Нык матур урыннар менә. Имәннәр, наратлар, анда менә Җиләк бармы? Ул яктан җиләк дөнья бездә. Симим әтинең җиләк җыйганын күргән булсан, ул теге ул машина просто. Ашам җыя. Кеше түгел. Менә булай. Кара җиләкне менә җыя. Белмим теге. Син үзеңә теге ашар өчен бер стакан җыясың, ул инде җиләк тутырган була. Менә ул яктан минем хатын белән алар туры килгән, алар җиләк җыярга йөриләр. Шуңа син хатының ярата инде тиң. Хөрмәт итә. Шуның өчен генә микән. Яхшы килен инде ул якта. Менә киңәш итәм Илләтне истә калдырга. Яра, язып алдык. Илләт булды. Ә тагы менә мин яратмыйм нәрсәгә йөрергә Татарстан буйлап. Чөнки мин теге машинада юзак барганда, автобуста барганда миңа хәлем китә минем. Начарлана. Күңел булгана. Шуңа күрә мин Туктыйсың, чыгасың, йөрисең. Менә Илнар ул яктан бик әйбәт сәяхәтче. Кайсы Илнар? Илнар Фендер, басист. Басист, ага. Яхшы шулай. Һәм мәсәлән, ул барасын Шаллыганын белә. Шаллыга киңәш итәм, кстати, барга. Мин булганым бар анда, я. Анда Утфест дигән фестиваль. Ая. Менә ул событийный туризм тоже әйбәт. Утфест дигән фестиваль уза. Аны Урбан Татар дигән минем крашлар ясый. Ярым шулай әйтергә краш. Краш дигән сүзне аңларлар микән? Краш инде, краш әйе. Аңламаган кешеләр кирип карасыннар интернеттан. Яңа сүз. Китапханәгә. Китапханәгә килегез. Килеп укыгыз нәрсә ул. Менә Илнар белән барасың. Ул күрә көнбагышлар. Китик фото төшәбез. Әйдә, туктыйбыз. Ярты сәгать көнбагыш арасында йөрисең, миллион фото ясыйсың, шуннан соң барып дәш китәсең. Менә ничектер шундый әйберләр нитә?
юлыктырмый. Чөнки Утфест август вакытында булганга күрә, көнбагышлар инде үсеп җиткән. Һәм ул яктан менә озак юлга чыксан, шундый туктала торган урыннар эзләргә кирәк. Илләткә барганда, мәсәлән, тарихи урыннар бик күп Әтнә районында. Беркем белмәгән менә ул бай йортлары, ниләре, алар хәзер инде менә аның турында мин үлимдер бәлки шулай. Ну, күп кеше белә инде аны. Менә теләсә кайсы интернетта кирип карасан, Әтнә районында нәрсә карарга дип. Визит Татарстан мен нәрсәдер анда чыга, барыбер аның фотолары, нәрсә карарга. Анда театр бар бит инде. Театрга кирип чыгып була менә. Карапмы? Кирпме чыгаргамы яки карарга? Кирип, танышып, бәлки представлениегә, мәсәлән, Илләткә бардың, кич барасын театрга. Спектакль карарга. Ул бердән-бер Россиядә бердән-бер авыл җирлегендә урнашкан дәүләт театры. Ул халык театры булган, хәзер бит ул дәүләт театры. Менә авыл җирлегендә бер кая дәүләт театры юк Россиядә. Менә бит. Мин белмәгән имеш. Әле бу Әтнә. Әле бу иң кичкенә районнарның берсе Татарстанның. Шул кадәр күп. Кая бармасың? Менә кайсы районга кайтмасың? Акча бирсәләр дә. Акча бирсәләр. Бирсәләр барам инде. Кара, ну алай дип әйтмәс идем. Дөрес түгел алай әйтергә. Һәр җирдә ниндидер үз матурлыгы бар. Һәм сәяхәт иткәндә беләсезме, мине башка кешеләрдән ничектер? Менә минем өчен ул беренче чиратта кешеләр. Барыбер аның нәкъ кешесе булса, сиңа теләсә нинди сәяхәт күңелле һәм кызык булып тоелачак. Менә күп сәяхәтләр истә калды минем. Һәм шундый кызык булды, чөнки безне анда көтүп торган кеше бар иде. Менә ул чит илләрдә бар like local дип аталган экскурсиялар. Һәм анда шунда яшәгән кеше алып бара һәм сиңа күрсәтә, менә син монда яшәсәң, кайсы урыннарга йөрер идең. Чөнки бар бит инде туристлар ашый торган кафелар, туристлар йөри торган урамнар. Ул урамнар буенча менә мин, мәсәлән, Бауманнан ерак булсам да, мен анда вообще булганым юк. Ханума кафесына гына барып киләм, сагынып кай вакыт. Ә булай минем бердә анда төшәсем дә килми, мине анда тартмый да, чөнки мин беләм, анда туристлар бик күп. Һәм ул яктан менә беренче чиратта ул кешеләр. Әгәр дә менә шундый кешегә юлыксаң, менә мәсәлән, күп кеше бездән сораган иде, без шундый актив рәвештә ял итәргә яратабыз гаилә белән. Менә Хаят әле 1 яшьлек кенә булганда Резидин үз аңында иде инде, 4 яшьләр булгандыр. 4-5 яшьләр. Без барган идек, мәсәлән, машинага утыртты да бер малай Алтай буйлап алып китте безне. Без анда барган идек бер лагерь кебек урынга инде. Ул әйтә, әйдәгез менә барабыз анда Монголия ниләренә кадәр, даласына кадәр. Һәм без кичкенә бала белән әле кешеләр курка бит инде. Барып нитеп, менә аларның гомерлеккә истә калган хатирәләр ул. Анда Хаятны кулдан алып барам, янында анда бүркет. Хаяттан 10 тапкыр зур. Ул просто Хаятка карамады, чөнки слишком кичкенә ит. Чөнки слишком аз ит балада. Шуңа гына бирилеп караган. Менә шул кадәр мөгъҗиза, шундый ил әле ул безнең бишекте булып санала бит инде төрки халыкларның. Һәм анда менә бик кызыклы хатирәләр. Без мәсәлән шундый биек үч башында кар булган таулар карарга бардык. Анда ул Алтайский Марс дип атала. Анда туфрагы кызыл әйәре. Аны хәзер күп кеше белә инде, Алтайга күп йөриләр хәзер. Менә шунда хәтле бардык һәм барып җитмәкче идек шул Марска таба. Инде кояш бата иде, шуңа күрә якын тирәдә булган юртларга да барып урнаштык. Кирдек, шунда йокладык, бик салкын иде. Мин теге безне урнаштырган кеше әйтә миңа. Син 3 сәгать сайын уянып утын ташладый. Мен әйтәм, мин көне буе машинада йөрим Алтай буйлап. 3 сәгать сайын төнлә уянып, син утын ташла буржуйкага ди. Ату балаларың катачак. Идәш китеп бар. Мин белмим ничек менә 3 сәгать сайын уяна идем шынапта. Кирәгеннән артыграк утын ташлыйм, пишеп беттек. Димәк, иртән торып чыгабыз. Хаят уянгач, мин дә уяндым инде, мин әйтәм, әйдә әзрәк ял итсен әле. Ул теге туннар астында балаларны алып чыктым. Карыйм, теге миңа кичә сөйләшкән кеше, теге карабыдай итләр пешерә, безгә иртәнге аш әзерләй инде. Аның зур гына менә шундый ите бар.
Эте йөри монда. Тибетский мастиф ме әллә шуны зур дип күрсәттек сиңа? Ну бик зур күренә иде. Сыер кебек. Әйе. Сыер андай булмайды. Казан кешесе икән күренеп тора. Тона максимум шундай була. Тона яры. Бузау булала. Сыер бер ничек тандай буламы? Ничек мин шундай зур этне күрсәтеп күзалдан. Ләйлә, уятка калдырма инде. Болгар радиосын тыңлыйлар бөтен Татарстан. Һәм шунда чыктык та теге баш сөякләре тора төрле җәнлекләрнең кызыл китапка кертелгәндә Һәм сөйләшеп киттем инде мин бу кешедән сорыйм. Мен әйтәм, сез кайсы милләт кешесе мәйде? Ул әйтә, милләт, нәрсә ул милләт? Гомумән аңламый нәрсә ул милләт икәнне. Төшенчәне. Бәлки урысча әйткәнсеңдер. Урысча әйтергә кирәк булгандыр. Юк, урысча инде, урысча сөйләшәбез. Бәлки дөрес аңлатмаганмындыр, гаеп миндәдер. Ул әйтә, мен әйтәм, нинди телдә сөйләшәсез? Менә үз туган телебездә, мен әйтәм, сез төрки халыкмы? Ул аны да аңламады, нәрсә ул төрки икәнен. Ул булырга мөмкин, бәлки теге яңгырашы башкадыр. Дөньяда төрлечә бит инде. Мен әйтәм, ярар, менә булай әйтик. Мин беләм теге бөтен кыска сүзләр, алар безнең теге уйгурларга кадәр бөтен халык 1-2 шуннан башлана. Меңнәрчә километр. Мен әйтәм, ай, мәсәлән. Луна? Ул әйтә, ай. Мен әйтәм, it. Собака it? Ул әйтә, юк, it. Мен әйтәм, мен әйтәм, мясо it? Ул әйтә, юк, it. Үзгәргән. И шуны миңа карый. Син каян беләсең ди минем телне ди бугай. Ул әйтә, мин бит тилингит халкы. Ул әйтә, син каян беләсең тилингит телен ди. Шундай санап киттек. Бас, бутыр, анда ат, шундай күп сүзләр уртак булып чыкты. Һәм бик аптыраган иде. Мен әйтәм, безнең Казанда тилингит телен ипили тузлы белүче, мен әйтәм, хайран кеше яши. Мен әйтәм, без менә Казан шәһәреннән, без татарлар. Ул беренче ишеткәне Казан турында да. Аларның авыллар арасы берничә 100 километр. 200 километр булырга мөмкин, димәк, менә Казаннан Чаллыга барганда, син бит инде адым сайын авыллар шудасың, әйе. Монда юк. Авыл, шәһәр булырга, шәһәрчек булырга мөмкин. Монда менә киләсе авылга шуның кадәрле ара, ерак. Ул ерак аралар Казакстанда да шулай. Теге бер ничектер барган идек, алар әйтә, менә якын гына узак бармыйбыз анда, 6 сәгать барабыз. Берсе юк. Караганда дигән шәһәргә барган идек. Уральсктан. Юк, мин әтәйнләр барып кайткан иде Алтайга. Һәм мин дә шок каттым. Алар беләләр, әти белә инде әлбәттә. Анда төрки икәнен. Мин генә ул аңгыра, белмидем. Һәм әйтә, син белмәгән инде ди анда хатын дигән елгага, бөтенләй берне бөтенләй Хатын битендә, хатын. Ну, төрле. Кара, мин алай уйламаган идем. Ниме? Хатын. Юк, менә фиксация юк. Ну, без задорно любой сүзендән дә татар телен чыгара алабыз инде, беләсеңме? Юк, ул чынлап та шулай, ул безнең бишек, менә табигаты ягыннан уникаль урын, дөресен генә әйткәндә. Һәм андый уникаль урыннар күп, менә без аны мин аны нигә сөйли башладым, шулай менә кешесе табылды ул малай. Менә мин аның исемен хәзер хәтерләмим, кызганычка каршы. Менә мин аңа әле дә рәхмәтле. Күп кешеләргә мин аның контактларын биргән идем. Ул вакытта әле шуның кадәр тренд юк иде. Алтайга йөрү галәмәте аның кадәр киң таралыш алмаган иде. Сиздеме аны могҗизалы урын диләр анда, менә ничектер үзе. Мин эзотерикага ышанмыйм, но аның менә уйлап кара, син күрәсен яшьлеккә баткан калкулыклар, әз генә барасың, күрәсен шундый кыялар дип әйтәләрме инде, шундый нык хәтәр, текә бер яшьлеге булмаган теге күкне тишеп тора торган таулар. Шуннан барасың, менә әз генә анда кып-кызыл туфрак, ниндидер башка планетада сыман. Менә ул яктан гаҗәпләндерә. Менә бер урында бөтен дөнья җыелган төсләнде. Мин күзалма китә алмыйм, мин барасым килә, хыялланам. Менә киңәш итәм. Һәм без шулай итеп барган идек, шулай балалар белән Башкортстанга. Менә мин анында реклама ясыйсым килә. Миндә бездән бик күп кеше сорады. Без анда яшәдек, мәсәлән, йортыда берничә көнгә. Без анда ялларда бармадык, менә гадәти эш көнендә бардык. Без барып җиттек, көч-хәл белән анда төштем машина белән аска. Тау итәгендә авыл бар. Шул авылда машина. Машина дип әйткәчтен син әйтергә уйлаган идем. Син йөртергә яратмыйсың бугай машинаны? Юк, мин йөртмим. Аның ешрак хатын йөри.
но мен ерак арага үзем йөрим. Авырлыгы төшмәсен дип инде. Айдыга. Сөйдәш. Һәм без анда төшеп җиттек авылга хәтле. Авылда сине пазик белән алып чыгалар елга аша, чөнки менә төрле яктан әйләндереп алынган утраучыкта юртылар тора. Бу Бүздәк районы. Түгел, су бар бериме? Әйе, син аны булай да чыгаласың, менә ыштаныңны салып кына кирәк чыгарга. Менә шундый елга. Тиз ага торган тау елгасы. Һәм бер яктан сине каплап тора таулар, икенче якта менә елга күрәсен, авыл. Димәк, анда интернет тотмый, электричество юк, утын ягып ашарга пешерәләр, китерү юк инде. Bütün yurtlarda менә башкортлар ничек яшәгән, шулай эчендә менә пич кенә бугаянда теге заманча. Bütün технологиялары сакланып эшләнгән. Менә син белсән, ул менә балаларга гомерлеккә калды менә ул истәлек. Һәм теге үземнең фикергә кайтып әйтәм инде. Һәм анда каршы алган кыз, ялгышмасам аның исеме Айгөл бугай. Менә хәтерләмим. Yo, sen итерләрен син бик күп кешегә аралашасың, шуңа исемнәрне истә калдыру син бу авыр. Ну менә реклама ясыйм, юрты в Бузякском районе дип җыярга кирәк, һәм аларның аккаунты чыга, ул сынапта кызык аккаунт. Аның бер юртысы музей кебек. Демәк, ул мине таныды. Сез бит Тәбриз, ул Печән базарына килгән булган. Демәк, ул шундый этнография, этник культураны алга сөрүче кеше. Мин дә тормышымнан шундый бер өлешен багышлаган кеше буларак, ул да безнең проектларны күзәтеп белеп барган инде. Казанга килгән менә Печән базарларына нигә. Ул таныды да, ул әйтә, менә мин беләм сезгә нәрсә кирәген. Хәзер без анда, беләсезме, килә кеше күрсәтә ничек итеп менә. Кисеп ала, менә моннан курай ясыйбыз. Без утырабыз резидим белән курай ясап. Шуннан соң 1 сәгать тырышабыз анда ниндидер тавыш чыгарга. Бәлки ул 3 сәгать булгандыр. Ну, уйлап кара, ул уйнап күрсәтә. Менә булай син анда теге 2 сәгать утырасың, электричество юк, телефон утырган. Син 5 көн Нишләргәсен тан китап укыргамы? Әлбәттә. Китапта укыдык, ләкин әйе, курай ясыйбыз. Шуннан соң ул әйтә, менә бу ук менә булай ясала, без анда 3 сәгать теге уктан атырга өйрәнәбез. Кызларга нәрсә күрсәттеләр? Кызларда шул гайбер нәрсә, инде стереотиплар та. Юк, син риза иттең дип әйткәнгә күрә шулай аптырадым. Дим, каям да Хаят. Әйе. Ну анда Хаят чөтә кызыксынмады ни белән. Аңа күбрәк менә ул җәнлекләр ат. Ул ат бик яратты. Ул җәнлекләр ярата. Әле дә әйтә, ничек микән анда актырнак. Мин әйтәм, нинди актырнак. Сондагы эт актырнак икән исеме булган икән. Шуннан уянып китәсен, чөнки нәрсәдер анда аста кыштырды, берәр тышканмы ул анда, я анда йөргән атның муйнында асылынып тора иде, зур кыңгырау шундый. Ул теге ширәм ашый башласа, йорты тирәсендә сине уята. Беләсезме, мин шунда әйтеп, теге тирән итеп гомердә йоклаганым юк. Йортыга керәсен, blackout дип хәзер бит ни алалар, үлеңгеләр алалар шундый. Менә бу студияда кебек. Анда син телисеме, теләмисеме, син blackout. Әйе. Анда менә өсте кай вакыт теге иссе булып китсә, ашасын анда йолдызлар күренә. Тәрәзә юк, ләкин бар шанрак дип аталал менә йортының өстендә. Аны ашасын, анда йолдызлар күренә. Узын сүзнең кыскасы, анда без башкорт милли киемен киеп, аларны менә алар турында сөйләп, шуннан соң Шульган ташка барып, анда дөньяда менә ул бик сирәк җирдә, менә инде хан заманда да түгел, первобытный кешеләр менә тау куышында ясаган бит. Әйе. Шул рәсемнәр менә анда бар, һәм Франциянең ниндидер тагын бер тау тишегендә бар. Уйлап кара. Шуннан башкортларда ни бер булырга мөмкин. Һәм Әйе, яхшы. Мин шуны бирелеп сөйлисең, шуңа күрә мин теге китапханәчеләр һәм башкортлардан көләргә ярамый минем. Хаф итегез башкортлар. Әйе. Һәм менә ул кызга мин бик рәхмәтле. Аннан соң килде бер егет, ул кумыс чыгара икән, төрле кумызлар татып карадык. Белмим, менә минем гомерлеккә истә кала. Бассейн, җылы бассейн юк. Чыгасың менә шул сап-салкын әле малай минем балалар кыйнырга ярата. Алар дип менә шушы сап-салкын елгада кыйнырга туры килде. Көн сайын
Менә беләсезме, мен шундый күп энергиядан да. Миннән хатын да сорыйды, тәбрис ничек иренмисең син менә? Ошаганнан соң бадминтоннан соң лодкада йөргә, лодканы шуннан соң үз өстеңдә менә булай алып барасың. Бер көн эчендә 3-4 көн яшәгән кебек булып чыга инде, диме? Әйе, менә көн сузыла. Бер гомер булды ул менә. Һәм менә мин бик рәхмәтле, чөнки менә ул кеше аңлады безнең менә шундый ниндидер теге тирәнрәк погружение теләгәнебезне туеп, менә ул безгә шундый бәлки башка кешеләр анда барса да күрмәгән әйберләрне күрсәтте. Менә ул бөтенесе кешеләрдән инде сәяхәттә. Безнең яңа сәхифә, яңа сәхифә түгел, яңарылышкан сәхифәбез бар. Син ничек карыйсың юрауларга? Юрауларга ничек карыйсың? Юрауга ышанмыйм. Ләкин безнең юрау бар монда. Без монда юрыйбыз, кызык итеп эшлибез без моны име бу юрауны. Чөнки безнең бар синнән сорау көтәбез без. Нинди булса сорау уйлап тап, пожалуйста. Аны ачыктан безгә әйтергә кирәк. Һәм кызыксынган булырга мөмкин. Кемдер глобаль сорау бирә монда безнең кунакта, кемдер шәхси сораулар бирә. Нәрсә кызыктыра? Һәм без моны юрап алабыз. Җавап табабыз җырдан. 5 җыр бирәм сиңа сойларга. Ул җырлар син әлбәттә беләсең, чөнки алар Yami Music Label-ннан. Һәм син әйтәсең вакыт җырны сойлап аласың, һәм вакытын 1 минутта ничәдер секунд дип әйтсәң, мин ул минут шул вакытка китерәм дә басам плейга һәм безгә җыр юрап бирә. Син җавап бирә син соравыңа. Ул сорау кемгә юнәлгән? Кайдыр галәмгә. Галәмгә. Әйе. Димәк, бу минем белән бәйле сорау түгел. Синең белән бәйле сорау булырга тиеш. Димәк, мин сорый алмыйм, мәсәлән, Ләйлә кайчан әни була? Сиңа кызыкмы бу сорау? Нигә юк, кстати, әйтә тикшереп карыйм. Әйдә мин риза. Все килеште. Миңа үземә кызык. 5 җыр. Сойлап аласың берсен. Кем безне уята? Кайнар төркем әлбәттә. Рөстәм моң юк дигән спектакльдән. Кайда син? Юсуф Бикшәнтәев белән Зуля. Сәяхәт Усалның җыры. Һәм рәхмәт Гауга. Кемне сойлыйсың? Кайнарны, әлбәттә. Бу инде очевидно. Кем өчен рок-н-ролл? Кайнар. Рәдиф Кашапов. Ну, әйдә, нинди җырын? Син нинди җырын Ходаем, Кайнар. Соберись, пожалуйста. Стулисме. Алар мине ошатмыйлар. Вакытын әйт. Димәк, трекның эченнән име? 3 минутта 13 секунд. 3 минутта 13 секунд. Менә 42 секунд. 42 секунд. Ләйлә кайчан әни була? Әйе. Идеаль. Әнигә Bazında bitməsin ılğım şeker biz anam qolunda Digərmənlər tutdura udara qiyamətə qədər Әйбәт бу, килешә. Килешәме? Әйе, кыямәткә кадәр. Әйтәм, юрау гел. Гадәттә теге сорыйлар, экскурсия йөрткәндә китапханә буенча мин аларга әйтәм, менә безне башка китапханәләрдән республикада аерып тора. Без китапларны ахыр заманга, кыямәт көненә, зомби апокалипсиска кадәр, менә кем нәрсәгә ышана, шуңа кадәр саклыйбыз дип шаяртам, шундый мәсәк бар. Бу бик универсаль яхшы җавап, кыямәткә кадәр димәк. Рәхәтләнеп тәм бу тапырҗы бу җырны тыңлаячакмын һәм рәхмәт Рәдифкә, Рәдифнең шигыре юрап бирде. Көтәбез лайса. Рәхмәт Тәбрис. Исән бул, Ләйлә. Кайнатма.